Театр режиссеры, ТССРның атказанган сәнгать эшлеклесе Равил Рахим улы Тумашев 1923 елның 21 апрелендә Түркстан СССР, хәзерге Казакстан Республикасы Семипалатинск шәһәрендә татар сәнгате әһелләре гаиләсендә туа. Әтисе Рахим Тумашев Семипалатинск рус драма театры каршындагы татар труппасының режиссеры. Әнисе Кәшифә шул труппаның артисты була. Равилгә 10 яшь вакытта озак һәм каты авырудан әтиләре вафат була. Ике бала белән тол калган әниләре Мәскәүдәге Дәүләт театры сәнгате институты ГИТИСта укуы сәбәпле балалары Равил һәм Зөмәрәне курсташлары ярдәме белән Мәскәүдәге балалар йортына урнаштыра. Равил 7 сыйныфны шунда, урта мәктәпне 1941 елда Казанда тәмамлый. Бөек Ватан сугышы башлану белән хәрби хезмәткә алына һәм ел ахырына кадәр оборона заводында эшли. 1942 елның башыннан хәрби училищеда шифровальщик булырга укып, август айында кече лейтенант дәрәҗәсендә фронтка җибәрелә. 13-нче армия составында Курск дугасында сугыша. Украина һәм Польшаны азат итүдә катнаша. Бөек Ватан сугышында күрсәткән батырлыклары өчен Кызыл Йолдыз ордены, Польша Халык Республикасының казанышлар өчен Көмеш Хач ордены белән бүләкләнә. 1946 елда капитан Равил Тумашев демобилизацияләнә һәм ГИТИСның режиссерлык факультетына укырга керә. Остазлары Попов һәм Кнебельнең яраткан укучысы була. Молотов стипендиясе алып укый. Режиссер буларак менә минем өстәлдә хәзер минем хуҗам остам Алексей Дмитриевич Попов дигән миңа бүләк ителгән бу миңа дустым бүләк иткән иде. Алексей Дмитриевич Попов мине былай бәяли иде. У него талант более психологический, аналитический. 1951 елда Казанга кайтып, Татар Дәүләт Академия театры сәхнәсендә Мирхәйдәр Фәйзинең Галиябану драмасы буенча диплом спектакле куя. Уңышлы дебюттан соң яшь режиссерны Татар Дәүләт Академия театрына эшкә чакыралар. Равил Тумашев үзенең 10 ел иҗат гомерен шушы данлыклы коллективка багышлый. Ул татар сәхнәсенә дөнья классикларының, рус һәм татар драматургларының әсәрләрен күтәреп, 20ләп спектакль чыгара. Аларның күбесе татар театрында беренче мәртәбә куела. Шекспирның Отелло, Гюгоның Анжело, Назим Хикмәтнең Мәхәббәт турында риваять, Кәрим Тинчуринның Казан сөлгесе, Аяз Гыйләҗевнең Җиз кыңгырау һәм башка әсәрләр буенча куелган спектакльләр режиссер җиткерергә теләгән фикернең аныклыгы һәм төгәллеге, актерлар уенының психологик нечкәлекләре белән аерылып торалар. 1962 елда Равил Тумашев Татар Дәүләт күчмә театрында эшли башлый. 1963 елда әнисе Кәшифә Тумашева пенсияга киткәч, театрның баш режиссеры булып кала һәм 1985 елның ахырына кадәр шушы театрны җитәкли. Шушы чорда 60лап спектакль куя. Шәриф Камалның Хаҗи әфәнде өйләнә, Максим Горькийның Мещаннар, Александр Островскийның Гаепсездән гаеплеләр, Карло Гальдониның Көлкілі хәл, Фәтхи Борнашның Яшь йөрәкләр, Мәҗит Гафуриның Кара йөзләр, Нақи Исәнбәтнең Хуҗа Насетдинен сәхнәләштерә. Яшь драматургларның беренче әсәрләрен кую, аның иҗат биографиясенең иң игелекле өлеше. Туфан Миңнуллин, Аяз Гыйләҗев, Илдар Юзеев, Ризван Хамид, Юнус Әминов, Юнус Сафиуллиннарның беренче әсәрләрен сәхнәгә нәкъ менә Равил Тумашев чыгара. Илдар Юзеев ул вакытта театр чын мәгънәсендә драматургларның иҗат лабораториясенә әйләнде дип искә ала. Туфан Миңнуллин режиссерны бик ихлас, театрга искиткеч бирелгән, тәрбияле, акыллы кеше дип бәяли. Туфан Миңнуллинның Ак тәүбә, Кара тәүбә, Илдар Юзеевның Кыр казлары артыннан, Аяз Гыйләҗевнең Ефәк бәулы Былбыл кош пьесалары буенча куелган һәм татар театры репертуарын нигездән яңарткан әһәмиятле вакыйга буларак кабул ителгән спектакльләр өчен 1976 елда Равил Тумашев Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була.
Талантлы режиссер күп еллар дәвамында Казан театр училищесында, Казан мәдәният һәм сәнгать институтында режиссура һәм актерлык осталыгы буенча дәресләр бирә. Чит ил драматургиясенең иң затлы әсәрләрен сайлап тәрҗемә итә. Равил Томашев 2016 елның 2 гыйнварында Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратында җирләнә.